MTV. Мен сені яратам. Я тебя люблю. I love you. Je t'aime. Сәлем, дуслар. Тапшыруыбызны юкка гына мәхәббәтнең төп сүзләре белән башламадым. Хит парадыбызда гашыклар көне уңаеннан мәхәббәтле чыгарылыш. Беренче мәхәббәт һәр кешенең күңелендә кала диләр. Резидентларыбыз үзләренең тәүге мәхәббәтләрен хәтерлими икән? Хәзер белербез. Мин хит парадтагы клипларның барысын да яратам. Әмма атна сайын аларның берсе белән сабыллашырга кирәк. Кагыйдәләр шундый. Алдагы клипны топ-клип кысаларында соңгы тапкыр карыйбыз. Енді булса да күнебез, җитми күктик нәрсәдер. Туган җирләр сагыну булып, төшләргә дә керәдер. Туган якка тарта күңел шунда ашкына. Җаным ошар кышны үз ягыма талпына. Туган йортка тарта күңел шунда ашкына. Кышын дими, җәен дими, үз ягыма талпына. Яңа резидентыбыз белән танышыйк. Бүгенге премьераны каршы алыгыз. Микән әнкәй йомшак сүзләр табып яратуым сиңа әйтмәдем. Кара каршы утырып ешрак синең белән чәй эчәргә вакыт җитмәде. Күңелеңне тыңлар өчен вакытымны ник соң бераз сарыф итмәдем. Яргаланган кулларыңа башым салып сыенырга вакыт җитмәде. Нигә микән димән исән чакта синең битләреңнән ешрак үпмәдем. Тормыш баскан ябык иңнәреңнән кочакларга вакытым җитмәде. Дөнья кудым һаман эшкә чаптым аңа карап. Эшем бетмәде, бетмәс эшем ташлап утырып яннарыңа хәл сорарга вакыт җитмәде. Беләмән кәй соңгы сынагыңнан мин кызыңны мәхрүм итмәдең. Өч балама яратуны бирдем кәй никтер сиңа вакыт
жетмәді неге мекен деймін сән шақта сенің бетлеріңнен ешірақ өтмәдім тұрмыш басқан ябағыңын әріңнен құшақларға вақытым жетмәді басқан ябағыңын әріңнен құшақларға вақытым жетмәді кешіріңкей вақыт жетмәді Лейла Галиева мизгелләр җыры белән хит парадыбызда калуын дәвам итә. Исегезгә төшерәм. Яраткан җырчыларыгыз өчен тавышлар 13-20 номерына кабул ителә. Тавыш бирү шулай ук телеканалның сайтында да бара. Мизгелләрне сагынып көтәбез Гомерләр сизелми үтә Йөрәкләрне әрнетеп бетеп Кемнәрдер мәңгелеккә китә Якты дөньяларга бер тугач Яшәргә иде Якты дөньялардан кем туйган Яшәт Ходай йөзләр тулган өчен Тәкъдирләр язылган маңгайга Урап үтеп булмый язмышына Бәхет өчен җиргә туганыбыз Гөлгә күмәр өчен тормышына Якты дөньяларга бер тугач Яшәргә иде туйган өчен Якты дөньялардан кем туйган Яшәт Ходай йөзләр тулган өчен Барыр юлыбыз якты булсын Бетмәсен дөнья мәшәкате Исән сау булганда туганнар Яшәүләрнең шунда рәхәте Якты дөньяларга бер тугач Яшәргә иде туйган өчен Якты дөньялардан кем туйган Яшәт Ходай йөзләр тулган өчен
Yoqtu dunyolarga bir tuğaş Yeşergeydi tuyğanışı Yoqtu dunyolardan kim tuyğan Yeşet Xudoy yüzleri to'lg'anishi Yoqtu dunyolardan kim tuyğan Yeşet Xudoy yüzleri to'lg'anishi Birinchi muhabbatin xatirlamagan kishi yo'qdir. Mening uchun birinchi muhabbat bola chaqning yoqti, qiziq bir xotirasi deb söyledi Liliya Bektemirova. Jirchining Enkayim qoyin klipi uchun tovushlar yo'llamay qolmag'iz. Aliga onni birgalab qaraylik. Şortlap yaprak yordu bakşam koyunlarında Bürülenip yaprak yordum enkem koyunlarında Borçlularım da o kadar balam koyunlarımda Bügüle koyun jillerge bügüle Bügülgen koyunlar gibi ömür boyu balam deyip enke yüzüle Bügülem koyunlar gibi bügülem enke yüzülgenler gibi balam için üzülem Koyaş esilerini koklu yapraklı kevseleri Yanar şaklardan sakladı enkem külegeleri Yanar günlerden saklasın balam külegelerim Bügüle koyun jillerge bügüle Bügülgen koyunlar gibi ömür boyu balam deyip enke yüzüle Bügülem koyunlar gibi bügülem enke yüzülgenler gibi balam için üzülem Yazgı koyun, yeşil koyun, küzgü koyun küzinde Küzgü koyunlar sağışı enkey kebek tüzemli Turmuş türlü yokka vurur bola koyun tüzinde Bügüle koyun jillerge bügüle Bügülgen koyunlar gibi ömür boyu balam deyip enke yüzüle Bügülem koyunlar gibi bügülem enke yüzülgenler gibi balam için üzülem Bügülem koyunlar gibi bügülem enke yüzülgenler gibi balam için üzülem enke yüzülgenler gibi balam için üzülem
Rüstem Asadullin şulay uq birinchi muhabbatini yaxshi xatirlaydi. Jirshi ul qiz bilan biroz uchrashib ta yurgan. Dik muhabbatin ona ayrilish qashqini anglatgan. Nishik deysizmi? Jir yozib. Bulat Nig'matulin boshqaruvida Zangar ko'zlar jirini eshitganingiz bordir. Bilib turig'iz. Әлеге jir Rüstem Asadullinning birinchi muhabbat xotirasi. Rüstem o'zi hit paradimizda muhabbat g'azobi deb minglana. Muhabbatingiz g'azobsiz bo'lsin do'stlar. Kişi sözüne bekrimi qaradım Kimin ersima serin söyleyler Kimin ersinin kuzlerine qara Unut onu unut direler Kimin ersinin kuzlerine qara Unut onu unut dediler Nige turmuş bulay gazaplısın Gazaplısın edem bolasın Berevlerle alışeşeke küme Berevlerini utqa solasın Berevlerle alışeşeke küme Berevlerle utqa solasın Havalardan ışıkan hakkuşlarla Kavriların jiler ayırar Berberimizge öpkeleşmeyirken Durmuş kuşa yazmış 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 ayırar Durmuş kuşa yazmış ayırar Durmuş kuşa yazmış ayırar
Gulnaz Kamilsur Sharifjanovlari birinchi muhabbatlari turida esga tushirishga tilamadi. O'tganlar o'tganda qolsin deb bildirdi ular. Sharifjanovlar hit paradimizda Kelin kuyov klipi bilan qatnashadi. TNT Production tushirgan bu klipga tovushlar yo'llarga unutmag'iz. Төскә булган, эшкә уңган, заманнан арта калмыйм. Иргә яра булала ул, кайнана кырын карый. Кайнана килеле йортта, уйный кайшак бураннан. Аңласа аңлар хәлемне, кайнанасы булганнар. Кайнана килеле йортта, Хатын кыз кәефе күнігә Мәң түрлегә түрләнә Шығырдан шығар шақлары бар Сабырлық бил ирләргә Бір сөз әйтер хәлләрем юк Шынлап түгел уйнаптан Нихәл кияу дигән булып Яшы килә кунакка Бір сөз әйтер хәлләрем юк Шынлап түгел уйнаптан Нихәл кияу дигән булып Яшы килә кунакка Шақта сабыр бітә Китүін көтә Мин дә кайнана теленә Түзә бит сабыр гына Ул бит көндә килеп йөрмәй Тик ята авылындан Шынга алмагыз бу җырны Шаярдык көлдек кенән Яшибез без әниләренең Кадерен белеп кенән Яшибез без әниләренең Кадерен белеп кенән Эх, тёщам дип кенән Динара Рахимованың беренче мәхәббәте студент елларына туры килә. Иң кызыгы шул. Хәзер Динара һәм аның беренче мәхәббәте яхшы дуслар. Мин уялчан идем. Сүз башларга кыймадым. Ул үзе дә минем белән сөйләшмәде. Ә күптән түгел шуны белдем. Мин аны гына түгел, ул да мине яратып йөргән булган дип сөйләде җырчы. Динараның клипы өчен тавышларны 1320 номерына юллагыз. Ә аның коды 266.
Кояшның яктысы жылытмас, жылытмас, яралы йөрәгем ялганмас. Ташлама син мине, ташлама, йөрәгем әрнетеп тысалма. Күземнән яумасын яңгырлар, булмасын күмердән улы чаклар. Ташлама син мине, ташлама, йөрәгем әрнетеп тысалма. Күземнән яумасын яңгырлар, булмасын күмердән улы чаклар. Авыр булыр минем җаныма, җаныма, кирәк түгел мине ташларга. Без икәүбез, бар килгән икебез, ирексин ирекмә талпыныма. Ташлама син мине, ташлама, йөрәгем әрнетеп тысалма. Күземнән яумасын яңгырлар, булмасын күмердән улы чаклар. Ташлама син мине, ташлама, йөрәгем әрнетеп тысалма. Күземнән яумасын яңгырлар, булмасын күмердән улы чаклар. Ташлама син мине, ташлама матурым, йөрәгем ирегер талпыныр. Кояшның яктысы жылытмас, жылытмас, яралы йөрәгем ялганмас. Ташлама син мине, ташлама, йөрәгем әрнетеп тысалма. Күземнән яумасын яңгырлар, булмасын күмердән улы чаклар. Ташлама син мине, ташлама, йөрәгем әрнетеп тысалма. Күземнән яумасын яңгырлар, булмасын күмердән улы чаклар. Күземнән яумасын яңгырлар, булмасын күмердән улы чаклар. Артур Салихов беренче мәхәббәтен бер кайчанда онытмаячак. Чөнки ул язмышын аның белән гомерлеккә бәйләгән. Артурның беренче мәхәббәте хатыны Алия. Кичкенә чакта гашык булып йөрүләрне мин мәхәббәт дип атамас идем. Минем өчен беренче һәм соңгы чын мәхәббәтем тормыш иптәшем дип сөйләде Артур. Ни дип әйтим? Салиховларга бәхет телибез. Телең телгә бердә йыкмый синең, сүзең сүзгә бердә ошамый. Яратамын диеп пышылдыйсың, йөрәгем никтер ышанмый. Юк кирәкми кабат янулар, юк кирәкми янә көйләр. Хыянәтнең салкын учагында янып бетте безнең сөюләр. Юк кирәкми кабат янулар, юк кирәкми янә көйләр. Хыянәтнең салкын учагында янып бетте безнең сөюләр.
Bir söz bilen jimireldi barısı, bir silteni bilen kisildi. O'tganlarni bik tez unutirda, g'afu yetar boring deysingmi? Yo'q kerakmi qobat yanılar, yo'q kerakmi yana kuyular. Xiyonatning salqin ushag'inda yonib bitdi bizning suyular. Yo'q kerakmi qobat yanılar, yo'q kerakmi yana kuyular. Xiyonatning salqin ushag'inda yonib bitdi bizning suyular. Diling tilga birda yo'qmi sening, so'zing so'zga birda o'shammi? Yarataman deyip pışıldıysan, yüragimni kırışanmi? Yo'q kerakmi qobat yanılar, yo'q kerakmi yana kuyular. Xiyonatning salqin ushag'inda yonib bitdi bizning suyular. Yo'q kerakmi qobat yanılar, yo'q kerakmi yana kuyular. Xiyonatning salqin ushag'inda yonib bitdi bizning suyular. Xiyonatning salqin ushag'inda yonib bitdi bizning suyular. Yonib bitdi bizning suyular. Юлия һәм Илнар Куддусовларның беренче мәхәббәтләре күңелләрендә түгел, үз яннарында. Чөнки Илнарның беренче мәхәббәте Юлия, Юлиянеке Илнар. Куддусовлар 4 ел очрашып йөргәннәр һәм 08-08-08 датасында өйләнешкәннәр. Сүз уңаеннан җирле гаиләнең тормыш коруларына быел 10 ел була. Куддусовларны без беренче булып котлыйк әле. Бәйрәмнәрегез белән! Алсу yüzlerine qarab, alman diyesim kile. Ömürlükə sen yaratqan yarın bulasım kile. Ömürlükə sen yaratqan yarın bulasım kile. Almağını tüptürər eyleme, üzülüp yaratqan yarlar yazmışlardır eyleme. Almağını tüptürər eyleme, üzülüp yaratqan yarlar yazmışlardır eyleme. Ninge kirakmıyor. Юк, кирәкми. Almağına deyip sina yaratıp deşemeli. Yaşırma sırlık gözünü siyünün bayrağları. Yaşırma sırlık gözünü siyünün bayrağları. Almağına benim sevgim yarına, paralmalarday parlaşıp yaşaysa şaklarına. Almağına benim sevgim yarına, paralmalarday parlaşıp yaşaysa şaklarına. Aysı matur olmağaçtay kızarıp pişken alma. Sinde minem Mindesine sağışlı kasalma, sindemine mindesine sağışlı utka salma. Almağına tüptürere gelene, üzülüp yarattı
yaratkan yarlar yazmışlar da beylene. Alma alma almağına tüptülere gelene. Üzülüp yaratkan yarlar yazmışlar da beylene. Almağına tüptülere gelene. Üzülüp yaratkan yarlar yazmışlar da beylene. Alma alma almağına tüptülere gelene. Üzülüp yaratkan yarlar yazmışlar da beylene. Alma alma almağına benim sevgen yargana. Paralmalarday parlaşıp yaşaysa şaplarına. Paralmalarday parlaşıp yaşaysa şaplarına. Güzelim һәм Салават Миңнехановлар башка җирле гаиләләрдән аермалы буларак бер-берсеннән беренче мәхәббәтләрен яшерми. Güzelim беренче мәхәббәтен 14 яшендә очраткан һәм әлеге мәхәббәт җаваплы булган. Без бер-беребезгә мәхәббәт аңлатып хатлар яздык. Ул мин аны ошатып озак йөрдек, әмма очраша башлагач хисләр сүнде дип сөйләде җырчы. Салават Миңнехановның беренче мәхәббәт тарихы кинолардагы кебек булган. Җырчы үзеннән берничә яшькә зуррак кызга күз төшерә. Ул кызның очрашып йөргән егете була. Егетне көнләштерү өчен кыз Салават белән дуслашкан була да, берничә көннән соң аны ташлый. Шулай итеп, Салават Миңнехановның беренче мәхәббәте бик кыска була. Sizning мәхәббәтең бәйрәме кызыл туя. Бар былбыллардай сайрашып яшәгез гомер буе. Туйлар мәхәббәт гөленең парламатлы чәчәге. Баллы җимешкә әйләнсен чәчәкнең киләчәге. Сезне котлап гөрли-гөрли убышап бар күгәрче. Барлы бәхетләрегезгә күзләр тия күрмәсен. Бар былбыллардай сайрашып яшәгез гомер буе. Бүген сезнең мәхәббәтнең бәйрәме кызыл туя. Әни фатихасы бәхетегез ашкышы. Туегыз парлы тормышның тәүге матур баскычы. Тигез гомер вәридегез куеп иңнәргә. Парлы мәхәббәт гөлегез тамыр җайсын тирәнгә. Сезне котлап гөрли-гөрли убышап бар күгәрче. Парлы бәхетләрегезгә күзләр тия күрмәсен. Бар былбыллардай сайрашып яшәгез гомер буе. Бүген сезнең мәхәббәтнең бәйрәме кызыл туя. Сез бүген сихри дөньяның сыкландыргыч бакышы. Йөрәгемгә батып тора сөюегез яктысы. Туйлардан парлы тормыш мәхәббәтнең көзгесе. Сүрелмәсен артып торсын сөюегез кеше. Сезне котлап гөрли-гөрли убышап бар күгәрче. Парлы бәхетләрегезгә күзләр тия күрмәсен. Бар былбыллардай сайрашып яшәгез гомер буе. Бүген сезнең мәхәббәтнең бәйрәме кызыл туя. Бүген сезнең мәхәббәтнең бәйрәме кызыл туя.
Лилия Молагалиеваның беренче мәхәббәте күрше егете. Тик әлеге мәхәббәт җавапсыз булган. Авыл егетләре шәһәрдән кайткан кызларга күз төшерә шул дип аңлатты моның сәбәбен Лилия. Җырчы беренче мәхәббәт онытылмый дигән фикер белән килешмәвен дә белдерде. Sağışlanma ömür uza diye Sen kaygırma yaşlılık ütkeniga Ütkeni kibir oldu yılağına Uzdu diye portlık ütkeniga Ütkeni kibir oldu yılağına Uzdu diye portlık ütkeniga Bugününe şükür etip yaşa Balaların senin yanında Onlar senin nesil devamcısı Yaşav derdi üstü canına Yazlar öter, ondan şeyler jiter Gönürünün de bulasın kızları Kalbimge de işitirge yasın Etkemen gen digen sözlerini Her kime gede işitirge yasın Hep kemen gen digen sözlerini Hayır bilen yıllar uza girsin Bəxtlərdən qırısın hər günün Yaşlılık ötdü bilməyən əşəngdə Balalarda senin yaşlılığın Yaşlılık ötdü bilməyən əşəngdə Balalarda senin yaşlılığın Balalarda senin yaşlılığın Психологлар беренче мәхәббәтне чынлыкта мәхәббәт булмый дип белдерә. Тик ни өчен ул шулай күңелгә кереп каласың диярсез сез? Эш шунда. Беренче мәхәббәт вакытында кеше гашыйк булу хисләрен беренче тапкыр кичерә. Шуңа күрә дә беренче мәхәббәт бер качан да онытылмый имеш.
Ülkesin mesurilmez İki bizge nasip ortak serileri başkalarga indi bölünmez. Bulutlardan koşup kala ko'ryosh nurlar tize tize ko'ngilga Esinisin nurlar irkelimin indi koyar senin kugengde. Sinde benim жылы koyasın bir şunday kaynar көңіл nurların. Sina vatta bugün irteden uk barlı nurlar uzun jeyamın. Sinde benim жылы koyasın bir şunday kaynar көңіл nurların. Sina vatta bugün irteden uk barlı nurlar uzun jeyamın. Sina vatta bugün irteden uk barlı nurlar uzun jeyamın. Ризат һәм Зинира Рамазановларның бер пәп итеп үпкәннән җыры бүгенге тапшыруыбызга аеруча туры килеп тора. TMTV Production төшергән әлеге клип өчен тавышларыгызны кызганмагыз. Тавыш бирегездә сөйгән йырларыгызны бер пәп итеп алыгыз әле. Кем иркәли чәчләремне җилмәләсин микән? Уян бәгърем, уян диеп, эндәшүшем син иртән. Безнең иртәбез башлана тәмле чәй һәм кыймактан. Бүген дә сине йокыңнан кыймак исе уяткан. Җаным дибез исемнәрне, онытып күптәннән. Көнебез шулай башлана, бер пәпите үпкәннән. Җаным дибез исемнәрне, онытып күптәннән. Көнебез шулай башлана, бер пәпите үпкәннән. Өчәүләшеп шәйләр өчү, шаярышу көлешү. Рәхәт безгә синең белән, бар шатлыкны бүлешү. Күңелемә искән җилдә ярамый шул беләсең. Вак-төяк бер шулларыңны калдыр дисең көләсең. Җаным дибез исемнәрне, онытып күптәннән. Көнебез шулай башлана, бер пәпите үпкәннән. Җаным дибез исемнәрне, онытып күптәннән. Көнебез шулай башлана, бер пәпите үпкәннән. Бәгърем дисең, җаным дисең, көндә бер матур исем. Сине сөеп һәм яратып, һич туеп булмый дисең. Язмышым бүләге дисең, син үзең миңа бүләк. Гомер юлыннан атларга миңа бары син кирәк. Җаным дибез исемнәрне, онытып күптәннән. Көнебез шулай башлана, бер пәпите үпкәннән. Җаным дибез исемнәрне, онытып күптәннән. Көнебез шулай башлана, бер пәпите үпкәннән. Көнебез шулай башлана, бер пәпите үпкәннән. Диджей
Радик һәм Айрат Сафин хит парадыбызда «Ике йөрәк» клипы белән катнаша. Мәскәү егетләре беренче мәхәббәтләрен яхшы хәтерли. DJ Радик беренче тапкыр балалар бакчасында гашык булган. Мәхәббәтем җавапсыз иде. Ошаткан кызыма мин яратуым турында әйтмәдем дә, чөнки мәхәббәтнең нәрсә икәнен белмидем дип елмайды Радик. Егетләр өчен тавышлар 13:20 номерына кабул ителә. Карыйбыз. Беренче өчлекне ачып җибәрәбез. Игътибар экраннарга. 3нче урын. Kaderli balam, bar anay, terezeden күзіңді алмайсың бит анайым. Бар бірсек тышқа çık. Бар яхшы балам, бар. Үсіп жеткен йора, бүгін бізде гірлеп туй бара. Матур үстелер кырылған, дос туғаннар жиыла. Бір-біріне сірлі көзлері, нұрдай балқы yüzлері. Көңіллерін жилікіні дірі, әші сөзлері. Өстімесін пары мәңгі бірге бұлсынlar. Екі йürek, iki yar, ikisi de ғашықлар. Бәгдер беріп балдар киіп, қанатlanıp ұшtılar. İki yürek, iki yar, ikisi de ғашықлар. Бәгдер беріп балдар киіп, қанатlanıp ұшtılar. Сөзім қай барайын. Sıkkan едім. Bir çiberke sizlerge. Мәхәббәтнең шәшәгә туы, йолдызларның балкуы. Ике йөрәк парчалана, иртәнге таңнар атуы. Бер-беренә серле күзләре, нурдай балкы yüzләре. Күңелләренә җилкендерә, әши сүзләре. Үстимәсен бар мәңге бергә булсынlar. Ике йөрәк, ике яр, ikisi de ғашықлар. Бәгдер беріп балдар киіп, қанатlanıp ұшtılar. İki yürek, iki yar, ikisi de ғашықлар. Бәгдер беріп балдар киіп, қанатlanıp ұшtılar. Достар туғаннар шын күңелден құтлыйлар. Тормышларында гел булсын ак юллар. Шундый матурлар, икесе де ғашықлар. Күз тимәсен пары мәңге бергә булсынlar. Bilmesin pары мәңге бергә булсынlar. Ике йөрәк, ике яр, ikisi de ғашықлар. Бәгдер беріп балдар киіп, қанатlanıp ұшtılar. Ике йөрәк, ике яр, ikisi de ғашықлар. Бәгдер беріп балдар киіп, қанатlanıp ұшtılar. Роза Гөлкәем дип моңланучы Радик Юлъякшин беренче мәхәббәтен мәктәп елларында очраткан. Яратып йөргән кызы аннан берничә яшькә зуррак булган. Шуның аркасында җырчы беренче мәхәббәте белән бергә була алмаган. Җырындагы кебек сөйгәнемне миннән кемдер урлап китте дип елмаеп сөйләде Радик. Экраннарда Радик Юлъякшин, Элвин Грей. Карыйбыз. Сезнең тавышлар ярдәмендә икенче урынны яулаган җырчыны каршы алыгыз.
радыбызга узган атнада өр-яңа клипы белән килеп кергән Яшам син өчен тавышлар юлларга онытмагыз. Уйларымны белмисең клибының язмышы сезнең кулда. Беренче урын яулаган резидентыбызның исемен белер вакыт җитте. Ягез әле, кем икән ул? I wanna be mad. Do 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 do. Bik yaşıp geliysin Babasın türlü sebepler Nefretli korap üzükne özesin Bitin bulup değeri yeşiller Rencidir yediyen uyum yok da Başka şerlekin koymuşsun Yüreğimde şişme gebe kurup Durgan kislerimle duymuşsun Yüreğimden döktüp iterim Tipkelerin iyiye sezimisin Yoldasın işte kilimi bir Esin ularımda Yüreğimden düp biterim Tipkilerin iyiye sezimisin Yuvaldasın işte kilimi bit Esin ularımla bölümüysen Ничек әйтергә дә сүз тапмыйм Ялгыз калдырырга ашыкмашы Күңел ишекләрен мин япмыйм Йөрәгемнең дөп-дөп иттереп Типкәләрең нигә сизмисең Юлдасың һичтә килми бит Ә син уйларымны белмисең Йөрәгемнең дөп-дөп иттереп Типкәләрең нигә сизмисең Юлдасың һичтә килми бит Ә син уйларымны белмисең Югалтырга һич тә теләмим бит Тормышыма кабат кере инде Югалтырга һич тә теләмим бит Тормышыма кабат кере инде Йөрәгемнең дөп-дөп иттереп Типкәләрең нигә сизмисең Югалтасың һич тә килми бит Әй син уйларымны белмисең Йөрәгемнең дөп-дөп иттереп Типкәләрең нигә сизмисең Югалтасың һич тә килми бит Әй син уйларымны белмисең Югалтасың һич тә килми бит Әй син уйларымны белмисең Әй син уйларымны белмисең Әй син уйларымны белмисең Вакыт дигәннәре бигрәк тиз үтә. Атна буе очрашуны зарыгып көтәбез дә, тапшыру уза да китә. Татар эстрадасының иң кәттә клипларын туплаган топ клип тапшыру тәмам. Бүгенге мәхәббәтле чыгарылыш сезгә ошагандыр дип уйлыйм. Барыгызга да зур мәхәббәт теләп, мин Лилия Хайруллина сезнең белән саубуллашам. Яратып һәм яратылып яшәгез. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.